Син юк инде. Әле таң якты сөлгермәгән, алмаштырып төннең карасын. Ә син, әнкәй, күптән аяк өсте туар көнне каршы аласың. Кырык ишин кырылып ята сине. Мишин яна, икмәк кабара, сөт җылына, самаварың кайный, мунчадан да төтүн тарала. Тир сыпырып шәйләп алырга да өлгергәнсең. Кайсы арада? Йүгерә, атлый, килеп җитәреңне, көлтәләрең көтә яланда. Йорт җир кала бездәй хуҗаларга. Искәртәсең, кат-кат ныгытып. Шаярмагыз, берүк, үткүз белән, уйнамагыз, дөнья онытып. Казлар төшкән булсын су буена. Күз язмагыз, иткыш алмасын. Салкын шыклар үтә аякларны. Бер бәпкәнең каны тамгасы. Ушрашабыз кишин бик соң гына. Күк ябынгач кара юрганын. Безнең баштан сыйпап сөяргә дә бушамады синең кулларың. Җитәр җитмәсне дә тигез бүлдең. Өстәл сыгылмады муллыктан. Яштан татыганбыз хезмәт тәмен. Соклагансың бурлык хурлыктан. Үткәннәрнең үрләренә басып, гомереңә бактым тагын бер. Хакладык та кебек хакыңны да. Үкенечләр калган. Барыбер. Син юк инде, әнкәй. Ялгыз каен, сөйле миңа синең сүзеңне. Хафаларга берүк сала күрмә, саклап йөре бәпкәм үзеңне. Ике атлам туфрак сыендырган, йөгереп үткән гомер арасын. Хәтерләүләр үзә үзәгемне, әрни-әрни йөрәк арасын.